Караучыларга ошасын, киләчәге булсын. Барыгыз да исән сау булырга, яңа иҗат үсешләргә бергәләп. Bu serialda men Анастасия ролін башқарам. Bu rus хатыны. Мен рус тілінде сөйлешем мұнда. Сериал башында. Һәм инде әкренләп сериядан сериягә бер-ике сүз өстәлә Анастасия ала бирсә безнең сериалга ахырына табарак татар телендә сөйләшеп китәчәк. Менә шул бер сире шул. Икенче сире ул рәссам хатын. Аның үз бүлмәсе бар. Анда картиналар иҗат итә. Ләкин әкренләп ире бизнесмен. Алар сериалның уртасында әкренләп рольләре белән алмашырга мөмкин. Чөнки мин шушы рәссам хатыннан, элегантный, әкрен генә хатыннан әйләнәм бизнес-вумен. Менә шул мизгелләрне көтәм инде. Чөнки минем характерымда икесе дә бар, икесе дә яши. Менә шуларның икесендә чыгарга инде күрсәтеп. Аннары менә үзгәрешләр. Инстаграмда сорыйлар. Бөтенесе сорый, Зөфия, нәрсә булды? Нишләп син блондинкага әйләндең? Мин үземне теге гомердә дә блондинкага чәчемне буямас идем, ак төскә буямас идем. Чөнки мин гомер буе белә идем, миңа андый төс килешми. Ләкин менә кинода шундый сәбәпләр, шундый шартлар куелды. Анастасия, блондинка, образга туры килсен дип мин үзгәрттем үземнең тышкы кыяфәтемне. Татар киносы гына дип әйтмәс идем. Татар тамашачысын әйтер мин иңеллек. Чөнки безнең тамашачы татар халкы, ул беләсезме, самими, эчкерсез, менә сабый баланың күңеле кебек. Аларга егылып көләргә кирәкме? Я инде үлеп бетеп, җылап, яшькә күз яшьләргә тынчыга җыларга кирәк рәхәтләнеп. Менә шуңа күрә минемчә сюжетларда, киноларда бөтенесе менә шундый ничектер менә бик югары нотада булырга тиеш. Я бик тискәре, теге кызганыч, җылата торган, я менә шулай итеп күңел ача торган, рәхәтләнеп көләргә. Бу сериал ул гади түгел, ул теге менә ситкомда түгел, ул былтыргы төшергән име, рәхәтләнеп яшик сериалда ул бит инде комедия жанрында төшерелгән иде. Бу драмада түгел, минемчә бу беләсезме, монда бик җитди мизгелләрдә бик күп җитди мизгелләр һәм тәрбияви яктан бик күп мизгелләр бар. Чөнки без монда бер гаилә булып яшәп ятабыз. Безнең белән кайнанай белән кайната яши, алар безгә әкренләп гаилә тормышның серләрен ачалар, өйрәтәләр бер-берен белән ничек аралашырга. Менә ул халыкка бик файдалы булыр дип уйлыйм. Беренчедән, без бүтән яшьтәге тамашачының кызыксынуын уятырга телибез. Чөнки монда безнең балалар бар, алар яшьләр, кызыма 22 яшь, 23 яшь бугай, малай мәктәп баласы. Һәм менә шуларның тормышы, заманча тормыш, алар блогерлар, алар TikTok'та да утыралар, тегендә Instagram бөтенесендә катнашалар, телләре, сөйләшүләре бөтенесе заман балаларына хас һәм якын. Менә шул тамашачыны җәлеп итәрбез дип уйлыйм ала бирсә. Һәм дә инде менә ир белән хатын мөнәсәбәтләре, ул инде урта яшьтәге безнең тамашачыбыз һәм өлкән буын. Шуңа күрә менә бик зур ышаныч һәм өмет безне карарлар дип ышанабыз, үмитләнәбез, карагыз җәмәгать. Без бик тырышып эшлибез. Ну, бу фильмда мен югалган бабайны уйныйм. Яхшы гына әйтеп авылда яшәп яткан, малайына кунакка килгәч, китеп югалган, анда нәрсәләр күргән, берсен дә хәтерләми. Менә шул бабайның кайда булганы, нәрсә эшләп йөргәннәрен акрынга имгак сүтелә. Һәм инде бу югалып торган арада гаиләдә үзгәрешләр булган инде. Менә шушы хәзерге тормыш, хәзерге җирдәге булган хәлләр, хәзерге көн дип әйтергә кирәк. Менә шуларны тасвирлыйбыз. Әдәм баласы буталмый гына яшәми, һәр вакытта да үзгәртергә җирлек була. Менә шуңа күрә бу бабай үзе тырыш кеше булган инде, гомер буе эшләгән. Һәм менә гаиләсенең үзенең менә шушы нәселен саклап калу өчен оныкларга,
Енді онық біле екі оғым бар енді, малай, келін біздің рус милләтінен. Міне шында көрсетеміз, что халықтың милләтінің енді болғана қарамастан кіші болып қала, дүнияны бүлішмейше яшарға бола. Қысқа ғана ғұмыр ішінде кішілер юққа ғана әйбірлер оқып, кіші өзінің динін тұтарға тиіш, өзінің ғырып ғадетлерін соқларға тиіш. Міне шул тұрда. Һәм енді қолған халықтың милләтінің динлерін, ғырып ғадетлерін құрметтерге тиіш. Міне шул тұрда көрсетеміз. Мен комик артист olarak міне шошында ішке алынуым. Меңа ауыр болды. Башта мен айтам, недер қаршылық кирте, мен айтам, мені келіп шыға күлешеклер енді серьезно қабыл етмәсләр деп ойлап жүрем мен қазірде. Міне ішке шумғаш, мен өзім сахнада комик болсам да, жерде мен мындай ғади тұрмышта мен өзім орысша айтсақ серьезный кіші, жидді кіші. Менің халатыма тұр келе деп ойлайм мен аны. Мен міне режиссеріміз Алмаз айта, Амилави барда яқшы. Шенапта кіші әгерде роліне кіріп ойнай ала екен, оның комиклығын еліге ұмтылға тиіш деп ойлайм мен артист боларақ. Шонса да бар, әр комик жидді рөлді ойнарға қызыға, бәлки драматик артист комик болып ойнарға қызыға ашылай бет. Менің Малай білен, Мансур білен тұрушы Анастасия, ол біздің онда үйрене. Чүнки бірге yoqlaға сен или Мансурға татаршаға үйленуге керек, орысшаға, или Анастасияға татарша үйленуге керек. Міне шул тұрда да сөз бар анда. Бір-бірін аңнау үшін балалар хақына, міне шошында енді кішілер аңнашалар. Мен өзім шын көңілден айтам, мен балаларға да айтам, өзіміздің милләтке үйленуге керек деп. Ансаның жеңілірек вариант. Өзінің милләтке үйленесің, шулық бір бәйремнәр, шулық бәйремнәр, шулық динебіз бірге. Міне жеріні сағыну, тоған ауылын сағыну, шынапта енді кішкене күннешулер де, күннешу бейтін недер махаббат белгісі де. Сонда бабай өзі юмор хислі де ол, шындай жерлері де бар. Міне меңа универсальный болырға керек. Жылата тұрған жерде бар мында, бар күлдіра тұрған жерде, бар недедір әлі менің характеріні білмеген кішілер ара бұмбынсың бұ деген жерлері де бар. Мен енді ішін ішлемейші мақтанып отырасым келмей. Шоға көре құрметлі тамашашылар, бізге оңшылар тілегіз, біз сізні күтіп қалабыз экрандар қаршында, өзіміздің сериалын қарарға. Мен ойлайм сізге шарға тиіш. Шамаса сөндіріп қоярсыз. Мен ойлайм бұл яңалық, нендер яңалық біздің халық үшін. Бәлки міне жоқ енді біздің тиынбадан әрсасың енді деген нелер ішткен бар. Міне шуны өзгертірге керек, достар. Ол біздің телевидение. Біздің өзіміз бізден тұра ол. Міне ақша тапсалар, ник түшірмәске? Түрік сериаллары бар бейт. Неге татаршаны түшірмәске? Міне біз түшіріп башлайық, қалғандар ұшап кетсе, яңадан түшірібіз. Қазір татар халқының киносы бұрға тиіш. Түрлі жанрда бұрға тиіш. Сериаллар да бұрға тиіш. Енді келешек бұғынта да айтып кетесі, келешек бұғын тұрында балаларымызды да матур етіп өстірейік. Оларға да біздің сыман, Алла ашқыр, міне біздің бұғын соғыш көрмедік, үстелі бізден әрсәт тіледік, шын ашадық. Бұлды бірінші вақытында қалбасасы әз болды. Бәлкі керек болғандар артық тозарып кетмеске. Үлттік бе, дейсен сау қалдық, бәрен отырттық, ашадық, қыздырып ашадық, қалбасасы да керек болмады. Қазір бет, нәрсе керек шул бар. Шоңқыра біздің келешек ұнықтарыма, мәселен, менің ұнығым бар, қызлар дүртсе де, мен тілейм алар біздің матур тұл үстелерде, матур квартирларда ешасындар еді. Келешеклері матур болса, міне шул тұрда сериал. Достар, пока күтіп қалабыз. Зәңгар экрандар қаршында. Бізге Аллаһ Тағала ярдәм берсін, иншалла. Менің Мәрия деген қатын, ол зор ғаиленің анасы енді. Мындай ғаилелер бек көп біздің тұрмышта, бұл бітінсі тұрмыштан алынған.
Һәрбер артист рольгә үзенең өлешен кертә, ник дисәң, безнең бик күп сыйфатларыбыз бар, үзебездә белми торган. Менә рольләрдә шул сыйфатлар ачыла инде. Тагын нәрсә дип әйтим инде. Мондай гаилә хәзерге тормышта да бик күп. Без бер дә Америка ачмыйбыз, менә бүгенге тормыштан алып, менә бер гаиләнең тормышын күрсәтәбез. Язмышын күрсәтәбез. Монда төрле вакыйгалар бар. Көлкесе дә бар, кайгылысы да бар дигәндә инде. Менә моның жанры комедия түгел, менә тормышчан бер вакыйгалар инде, бер гаиләнең тормышы. Иң беренче менә татар телен балаларга өйрәтү, сеңдерү, менә ничектер инде менә татар теленә мәхәббәт уяту. Мин әйтмим бу сериалны карагач бөтен кеше татарча сөйләшә башлар дип. Әмма ләкин үзеңнең милләтеңә хөрмәт, үзеңнең телеңә мәхәббәт уятарга без тырышырбыз дип уйлыйм. Менә без тырышып бу эшдә эшлибез. Безнең хезмәтне якын итеп карасагыз, үзегезгә гыйбрәт алсагыз, без бик шат булыр идек. Сәлам, мин үзем Эльвина, ә минем персонажым Эльвира. Персонажка килгәндә, ул инде хәзерге замана современная девушка дип әйтсәк була. Ул минем яшьтә, аңа шул 20-21 тирәсе, ул студентка. Без инде бай гаиләдән. Һәм инде минем персонаж менә заман кызы. Современная. Ул менә татар телен ул белә, әмма дә ләкин татар телендә сөйләшергә ят аңа. Нигәдер? Чөнки аңа менә лайклар кирәк, TikTok кирәк, контент кирәк, аңа хайп кирәк. Һәм инде башланып киткәндә безнең фильм, ул менә кешенең ничек әйтим, хайп ясар өчен үзенең гаиләсенә каршы да бара, булмаган әйбердән булган хәлләрдән, өйдәге кайгылардан ул менә аңа хайп кирәк, интернет кирәк, лайклар кирәк. Менә шундый ценностьлы кыз ул. Аңа бай ир кирәк. Ул менә бай тормышта эшләмичә, рәхәтләнеп менә декретта ятырга тели. Менә заманча кыз. Дөресен әйткәндә, фильмны төшерә башлаганда, теге миңа гел инде прямой эфир төшерергә кирәк иде. Бөтен нәрсәне транслировать итәргә кирәк иде. Мин менә ул Эльвираны бик үк аңлап бетермәйдем, чөнки менә на плоскости уйлый иде. Ул менә бөтен әйбердән хайп, бөтен әйбердән лайк. Һәм инде миңа режиссерлар да әйтәләр иде, син прямой эфир төшерә белмисең, ничек инде сиңа 20 яшь, син TikTokта төшерә белмисең, прямой эфирда төшерә белмисең. Мин менә өйгә кайта идем дә, әле бу сериал башланганда гына бер көнне өйгә кайткач, мин 15 тапкыр прямой эфирга чыктым. Менә аңларга нәрсәсен булдыра алмыйм соң мин моны. Менә шулай өйрәнеп, инде менә Эльвираны өйрәндем дип уйлыйм. Әмма дә ләкин ул шулай, ничек әйтим, обжигается. Һәм ул инде перевоспитывается, аның инде кешелеклелеге дә уяна башлый, ул инде икенче төрле уйлый да башлый, ул инде менә миңа ошый торган Эльвирага әйләнә, Алла бирсә. Әти-әни белән Эльвира башында улан хәтле якын түгел. Безнең менә әби белән мөнәсәбәтләребез бик якын. Гел менә әби кереп миңа нәрсәдер аңлатмакчы була, кызым булай, кызым нигә булай киенәсең. Ул инде менә мин дә әби белән сөйләшергә гел ачык. Аннары бабай кайткач, бабай белән дә минем мөнәсәбәтләр менә ничек, менә белмим, әйтергә ярыймы аның барысын, юкмы, әле бит әлегә безгә әйтеп җибәрсәм ярамаса. Шуңа күрә әле куркынычрак әйтергә. Минемчә, менә гаиләдәге кешеләр бер-берсен ишетә башлар өчен, менә якыннарыңны яратырга кирәк, аларның барлыгын тоерга кирәк. Алар яныңда булганда, аларны ярата белергә кирәк. Ул бик мөһим әйбер безнең көндә. Хәзерге менә ул TikToklар, лайклар, хайплар, без үзебез янында булган кешеләребезне
күрмибез. Аларның барлыкларын тоймыйбыз. Ул бик начар. Шуңа күрә өйдә әни-әтиләрегезгә, әби-бабайларыгызга, бер туган абый-апаларыгызга мин сезне яратам, рәхмәт әйтергә белергә кирәк. Ул бик мөһим әйбер икән.